Камил энемнең туган көненә. Туган көнең котлы булсын, сәламәтлек нык булсын. Минсараң янында гел Камилем диеп торсын. Бик дөрес кушканнар сиңа, Камил дигән исемне. Бар яктан да Камил килгән исемеңә исеме. Кайтыгыз әйдә кунакка. Мунчасын да ягабыз, гармун уйнап, җырлап, биеп, кич утырып алабыз. Сез кайткач йөрәккә рәхәт, дөнья ямьләнеп китә. Бер күрешеп шәйләр эчсәк, безгә хәзер шул җитә. Исән-сау күрешүне теләп, апаең Салиха, 24 ел, декабрь. Безнең өчен бик якын булган кадерле туганыбыз Камил абый. Туган көнең белән сине. Сиңа нык сәламәтлек, гел шатлыклар гына телим. Мин Сарапай белән тигезлектә, муллыкта, рәхәтлектә, иркенлектә, бер-берегезгә терәк булып, яратуда, хөрмәттә яшәгез. Иң изге теләкләр белән сеңлең Рәйсә, безнең гаиләбез Мөхәммәтшиннар. Татарстаннан Күкбара районы Вахит авылында чын яратуда яшәүчеләр Миңнебай һәм Миңнегөлнең түгәрәк кояштай гаиләсендә иң беренче балалары булып тудың син безнең кадерле туганыбыз Камил абыебыз. Бүген 6 декабрьдә синең туган көнең. Шушы матди җир йөзендә иң беренче тормыш сулышын алып, иңә диеп, иң беренче дә сүзеңне әйткән көнең. Камил дигән исемең алып, бу җирнең табигатендә бердән шатланып яши башлаган көнең. Яратуда, шатлыкларда, муллыкта, иркенлектә, җырлы, моңлы тормышта яши безнең гаилә. Гелдә шатлыкта, рәхәттә. Рәхмәт сиңа, абыебыз Камил. Безнең барыбыздан да Казаннан капчыклап ташып ашаткан тәмле ипиләрең өчен. Үзеңә дә безнең барыбыздан да һәм башка кешеләрнең рәхмәтләре җыелып, әйләнеп кайта, сәламәтлекләр булып. Кадерле абыебыз Камил, телибез сиңа гел дә шулай үзең булып. Барыбызга да үрнәк булган камиллектә яшәүче Камил абыебыз. Түгәрәк гаиләңдә яраткан кешең, Минсарасылу кыз бала һәм яраткан балаларың, оныкларың белән гел шатлыкта, муллыкта, тигезлектә, тынычлыкта, сәламәтлектә, үзең теләгәнчә кешеләргә дә ярдәм итеп, гел рәхәттә яшәсин, яшәгез, яшисез. Кадерле туганыбыз Камил абыебыз, бөтен туганнарың исеменнән бу сөекле котлауларыбыз. Рафик абый, сестричкалар Рәзилә, Рәйсә, Рауилә һәм энебез Рөстәм исеменнән. Гел бәйрәмнәрдән тормышыгыз торсын, Камил абыебыз. Рәхмәт барсы өчендә. Туган көн бит ул иң беренче әти-әниләргә рәхмәтле булу көне. Без дә рәхмәт әйтәбез әтиебез Миңнебай һәм әниебез Миңнегөлгә. Сине, Камил абыебызны, бу җир йөзендә тудырганнары өчен һәм дә шулай кадерләп үстергәннәре өчен. Тәрбияләп, муллыкта рәхмәт әтиебез, әниебезгә.
Давай, что еще поменять? Да, я то он диler бар kızım. Ha, ora bir tane diyiver hadi. Это попробуй. Nerede alın?